ятим өскен годи генә Пыжмарадан чыккан баламын. Миңа 13 яшь вакытта әнием бик каты авырды да, семьяда тормышны алып баручы больничныйлар алуы вакытта мин 13 яшьтән фирмага сыер саварга килдем. 20 яшьтә 7 ел сыер савып, менә трудовым бар минем колхозда эшләгән 7 ел, 13 яшьтән 20 яшькә кадәр фирмада сыер савып, авыр хезмәтләрне җиңеп, мин язмышыма бик рәхмәтле. Миңа тормыш юлында гел яхшы кешеләр генә очрап торды. Менә 20 яшендә Яңгул егете военныйга кияүгә чыгып, Уфага киттек. Бик бәхетле яшәдек. Миңа Ходай бик яхшы тормыш юлдашы бирде. Искиткеч матур балалар бирде. Кызыл дипломга бетерделәр. Сидария менә кызыл дипломга бетерде. Уралия высший всероссийскийда катнашып, 2 золотой, 1 серебро, 1 бронзовый медальләр алды. Менә шул кадәр талантлы минем балалар. Җырлайдыр, уйныйдыр. Менә бүген инде әтимә дип җырлыйдыр, әнимә дип җырлыйдыр. Уйнаган булыр, Ходай кыска гомер биргән, нишләтәсең инде, үлгән артыннан үлеп булмый. Но минем янда әнием дип, әбием дип, кияүләр дә менә миңа андый кияү бер кешегә дә эләгә алмый дип уйлыйм мин. Минем шул кадәр балаларым яхшы, шул кадәр тәрбияле балалар үстердек без. Шул кадәр кияүләрем яхшы, дәрәҗәле урыннарда эшлиләр. Оныкларым әби дип уйлап торалар. Мин бер көндә аларның заботасыннан соң сез яши менә гел кайгыртып, ансын китереп, монсын китереп, кунак итеп, әни дип уйлап торалар. Аллага шөкер, калганнарга Ходай гомер бирсен, үлгәннәр үлгән, ни эшләп була. Ходай сабырлыклар бирсен. Тормыш иптәшемдә шул кадәр балаларны укытып, туйларын ясап, инде үзебез өчен генә яши башлагач, бакыйлыкка күчте. Урны җмах төрләрендә булсын, бик яхшы кеше. Аннан соң да ялгызлыктан шашар дәрәҗәгә җиткәч, яңадан тормышка чыктым. Тоже Ходай бик яхшы кеше бирде. Бик менә 14-15 ел яшәдек без аның белән. Бик яхшы кеше иде бу иптәшемдә. Аерылышып түгел, ул миңа Салавыштан үй алып, Иратның үзе булырга тиеш дип Салавыштан үй алып китте. Кеше бик алай да, кеше сөйли инде ул алай булай. Һаман аралашып торабыз. Булышып тора теге менә начарлык белән аерылышмадык. Шакырды үзе белән, мин бармадым, иптәшем салган йорттан китмим дип. Шуңа күрә мине тормыш бик яхшы кешеләр белән генә очраштырды, Аллага шөкер. Менә нинди яхшы, менә Балтач районының элиталарына монда. Менә нинди дусларым бар минем. Нинди кешеләр башларын иеп менә мине хөрмәт итеп килгәннәр. Рәхмәт яусын. Бүтәнесенә сәламәтлек, бала хәсрәтләре күрмичә, пар канатлар белән яшәтсеннәр. Искиткеч яратам мин сезнең барыгызны да. Сез миңа барыгыз да бик кадерле. Мин сезне алдап баш иям, бүтәнегез алдында баш иям. Рәхмәт сезгә бик зур.